Тукай минем өчен татарга Ходай тарафыннан җибәрелгән пайгамбар шикелле. Менә без һәр вакытта еш кына артка әйләнеп карыйбыз. Бу табигый үсеш закончалыгы. Мин еллар үткән саен еш кына Тукайга кайтам. Кайчандыр Тукай безгә бөтен татар сөйли торган шигырьләр язган шикелле генә тоелган булса, хәзер инде мин Тукайны үземнең милләтемнең байрагы кебек хис итәм. Шуңа күрә юкканы әйтәләр бит, Тукай ул татар, татар ул Тукай дип. Соңгы вакытларда мине тагын бер нәрсә уйландыра башлады. Еллар үткән саен Тукайыбызны онытмабыз микән? Мин хәзер үземнең кишемнән килгәнчә милләтемә ничек ярдәм итә алам икән дип уйлап йөри башладым. Һәм Тукай фонды оештыру мәшәкате белән йөрим. Без еллар үткән саен үзең нигезеңә кайтасың бит ул. Мин Тукайның 4нче буын туганы, минем бабай белән Тукайның әтисе Мөхәммәд Гариф туганнан туганнар. Мин аның туганы буларак та үземне милләт каршында зур бурычлы дип саныйм. Татар буласы буларак кына түгел. Инде мин күпмедер дәрәҗәдә милләт өчен кимнән килгәнчә күпмедер дәрәҗәдә эшләдем дип уйлыйм, ләкин әле бу гына җитми. Шуңа күрә калган гомремне, Ходай биргән гомремне үземнең халкыма Тукайга башларга дип уйлыйм.